Барыгызга да хәерле кичләр, хәерле көннәр, кем кайчан карый дигәндәй, хәерле теләр дә. Безнең иртә, бик иртә башлана, безнең сетевой яшәүчеләрнең. Мин инде үзем дә бер сәгать алдан торып, шулай иттереп, эшемне башлыйм, чөнки көндез мин эшлим. Эшкә кадәр күпмедер эшләп алырга кирәк, эштән соң күпмедер эшләп алырга кирәк. Шарасында шунда вакыт булгандаймы, төшке аш вакытында. Шуның шикелле менә без һәрберебез дә сетевиклар шундый бик кызык эш белән шөгыльләнәбез инде. Әлбәттә инде күпләр аңлап бетә алмый аны. Нәрсә белән шөгыльләнеп йөриләр инде болар дип, вакытларын әрәм итеп дип әйтүчеләр дә бар инде. Вакытларын кызганмыйча башка эшләр белән эшлисе урынга анда дип әйме. Аллага шөкер, барысын да өлгерәбез. Минем кызларым да бик тырышлар. Менә бүген дә без яңа каталог башлыйбыз барыбыз да бергә. Инде кызларым миннән дә розыгрышлар үткәрә башладылар бүген. Үзем дә алардан артта калдым әле. Беренче көнне үк барысы да инде үзләренең розыгрышларын әйтеп әкренләп эшкә керештеләр. Ярар, әкренләп планерканы башлап җибәрик. Мин инде бу планерканы үземнең кызларым өчен, әйткәнчә, структурам өчен төшерәм. Чөнки мин аны инде үземнең эшли торган группама җибәрәм. Беренчедән, ул бик уңайлы. Менә әгәр сетевик икән, шулай ук үзегезгә бер канал булдырыгыз. Ул бик әйбәт. Үзегезнең белемнәрегезне башкаларга җиткерү өчен, командагыз белән эшләү өчен ул бик отышлы. Чөнки бөтен кешенең дә бит телефонында бик зур хәтер юк. Үзегез аңлыйсыздыр инде, телефонда бөтен видеоларны, бөтен мәгълүматларны саклап булмый һәм кешегә һәрвакытта да шалтыратып утырып булмый. Үзегез беләсез. Монда сез видео язмага төшерәсез дә үзегезнең бирәсе кирәкле мәгълүматыгызны кеше рәхәтләнеп үзенең вакыты булганда карый. Һәм шуннан әкренләп мөстәкыйль рәвештә өйрәнә. Ярар, башлап җибәрик алайса без сезнең белән, кызлар. Безнең ничек? Бу юлы безнең новичокларга повезло. Урыслар әйтмешли, повезло, очень повезло. Чөнки бездә шундый шәп, менә сез дә күреп торасыз, бик шәп бүләкләр булачак. Ул бүләкләребез безнең ничек дип әйтергә сезгә? Һәр каталог саен бирелә. Аның өчен бары тик яңа килгән кешегә 1500 заказ ясарга кирәк. Ул 1500 заказ, ул әле каталог бәясе генә. Әле аңа 20% скидка да була. Мисал өчен, 1000 сумга заказ бирәсез икән, 1000 сумлык җыела икән заказ, инде сезнең 20% скидка генә. Мәсәлән, 1500 сез заказ ясадыгыз. Сезгә әле бүләк тә килә. Әгәр дә инде бүләк кирәкми дигән очракта инде 1000 сумга заказ бирә аласыз, сезгә барыбер скидка була 20%. Ни өчен 1500 дип әйтәбез? Чөнки 1500 га заказ ясаган һәрбер кеше безнең компаниядән бүләк ала. Ул бүләкне инде ул алыр өчен беренчедән заказ ясый 1500 га. Мисал өчен, менә безнең инде шундый бүләк була. Бу безнең кондиционер, күреп торасыз. Шундый набор кебек эшләгәннәр әле, ультракондиционер, розовый бархат дигән. Һәм инде бер полотенце дип язган, любой полотенце для лица һәм ультракондиционер. Менә шундый сөлге белән бер ультракондиционер аласыз, бик шәп ул, бик шәп набор. 1500 га заказ ясыйсыз, димәк, заказ ясаганнан соң ул заказны түлисез, аласыз заказны һәм икенче каталог чыккач, менә ягъни 9нчы каталог чыккач, сез инде бүләгегезне дә шушы икенче заказыгыз белән алачаксыз. 1000 генә заказ биргән очракта да сезгә әлеге бүләк киләчәк. Шуңа күрә бу юлы аеруча да менә ак көнләшү белән көнләшәм мин килгән кешеләргә, чөнки шәп бүләк. Планнарга килгәндә инде без һәр каталог аңладыгыз, максат куеп, планнар куеп эшләгәнне, менә минем кызлар инде үзләренчә менә шундый кызык розыгрышлар уйлап чыгара башладылар. Шулар арасында мин Алияны билгеләп үтәсем килә. Алия безнең бик актив, ул минем беренче лидерым. Алияның килүе дә шундый кызык булды. Без инде аның белән күптәннән таныш. Без аның белән бергә укымасак та, ничек шулай килеп чыкты, без инде студент елларында бергә танышып, шулай аралашып, дуслашып шулай йөргән кешеләр. Ул миңа командага килер алдыннан, мин ди, Рәйлә ди, кулланучы гына булырмын ди, мин ди, болай гына керәм ди. Башта ул карап торды, ризалашмады миңа, мин аңа бер-ике тапкыр әйтеп караганмындыр. Юк инде, Рәйлә, кая инде, мин ди, башка компаниядә юлыктым. Һәм шулай әкрен-әкрен генә үзеннән-үзе ул миңа яза башлады. Мин үзем дә шаккаттым, мин аңа артык бәрелмәдем, мин аңа бер әйттем, ике әйттем, ул теләмәгәч ярар, кешенең димәк теләге юк. Менә үзе шулай кереп, башта мин кулланучы дип йөрдем. Бер-ике каталог шулай заказ бирде дә, кулланып бирде дә инде товарларны. Миңа 2 айдан соң әйтә инде, Рәйлә ди, минем дә бизнеска керәсем килә ди, миңа да өйрәт әле ди. Әйдә, бергәләп эшләйк әле ди инде. Шулай итеп без Алия белән аралашып, шулай итеп эшләп киттек. Аллага шөкер, бүгенге көндә Алиянең зур гына командасы бар, ул безнең лидер дәрәҗәсендә. Котлыйбыз сине, Алия. Көннән-көн үсә, яңа ничек дип әйтим инде, тәҗрибәләр туплый. Ул минем уң кулым дип әйтсәм дә була. Әлеге бизнеста без бергәләшеп алып барабыз. Аңа бик зур рәхмәт әйтәсем килә, форсаттан файдаланып. Шуңа менә хәзер Алияны тыңлап карыйк әле, нәрсә дияр икән. Сәлам кызлар, ничек хәлләрегез? Бигрәк җилле көн инде бүген. Менә безнең яңа каталог башланып китте бит әле. Һәм без инде наставниклар барыбыз да розыгрышлар уйнатырга яратабыз. Минем әз генә тукталып торган идем дә, менә бу юлы уйнатырга булдым. Сезнең өчен турый торган җайланма уйнатырга булдым. Моның өчен бары тик барлык консультантларыма 25 балл җыеп заказ җибәрергә кирәк булачак. Һәм менә шул условияларны үтәгәч, сез автомат рәвештә минем розыгрышка эләгәчәксез. Шуңа күрә, кызлар, уңышлар, әйдәгез эшләп алыйк. Рәхмәт, Алия. Шундай менә бик кызык кеше ул безнең, тырыш та ул, бөтенләй бер өлгерә дә ул, үзе ул шундай иҗади кеше дә, җырлый да, бии дә, бөтенсен булдыра торган кеше. Молодец.
Менә нәрсә әйтәсем килә сезгә. Розыгрышларга килгәндә, безнең дә менә шундый зур розыгрыш бара. Һәр вакыт каталог саен 50 балл ясаган кешеләр, алар безнең менә шундый розыгрышта катнашалар. Минем структурада кем 50 балл ясый, барысы да катнаша менә. Күрәсез бит инде, менә мондагы безнең картинканы. Менә шундый шәп бүләк тә алачаклар 50 балл. 50 балл ясауның авырлыгы юк. Клиентский чатта эшлибез, статуслар белән эшлибез. Аларны күрсәтеп барсагыз да, хәтта сез 50 балл җыя аласыз һәм бик рәхәтләнеп катнаша аласыз. Шулай ук минем икенче розыгрышым бар. Мин һәрвакыт 1000 сумга заказ биргән клиентларыма, структурамдагы кешеләремә барысына да шундый розыгрыш үткәрәм. Ул бик файдалы. Менә бу юлы да минем өчен дә файдалы үсәр өчен дә, икенчедән ул инде кешеләргә дә менә рәхәт бит инде барыбер. Заказны саны баярсыз, барыбер сез теш тартасыз, аларсыз ул әйберләрне аласыз. Ә монда күңелле бит инде, сез әле розыгрышка да кертәләр, менә шул якларда барып бит аларның кызлар. Миңа шул якларда ошый. Кешенең күңелен дә күрә белергә кирәк. Һәм инде тагын нәрсә әйтәсем килә, менә товар ягыннан бездә экопродукция бик ошый, менә бер тапкыр кулланган кешеләр дә менә шаккатып торалар инде, яңадан алалар менә. Бүген дә әле бер видео төшергән идем мин. Караган булсагыз, дезодорантлар турында менә дүртләрне алалар, кызлар шаккатып утырам үземдә. Менә Инсия дә бит әле, менә Инсия турында әйтеп китәсем килә. Күптән түгел Инсия минем командама килде, ул минем яңа лидерым. Һәм мин бик шаккатам Инсияның тырышлыгына, субханалла. Мин аны инде узган елны bir чакырган идем Павеликка. Ул килде, ләкин ул ничектер эшләсе дә килмәде, кулланасы да килмәде, белмим. Теләге булмагандыр дип аңладым. Мин ул бәлки әзер булмагандыр дип уйлыйм. Менә шуннан ничек дип әйтим, инде шулай безнең ничектер килеп чыкмады инде, эшләп тормадык без аның белән. Инсия ничектер башка компаниядә да эшләп алды ул, аннан соң белмим, ялтайтып алгандыр инде үзенчә. Һәм көннәрдән бер көнне бу минем статускамы кайдыр шушы товарларыма юлыккан да, бу миңа яза Рәйләпа ди, мине дә кушып кара әле ди, минем дә эшләп карыйсым килә ди. Менә шулай мин Инсияны кушып җибәргән идем үземнең командама. Инсия инде беренче каталогтан ук үзенең нәтиҗәләрен күрсәтә башлады. Ул инде бүгенге көндә команда җыйды. Менә шушы 2-3 каталог эчендә ул 2 званиягә иреште. Беренчесе безнең инде консультант булды, икенчедән өлкән консультант булды. Инсия, сине шулай котлыйм, син молодец, алга таба да шулай дәвам ит, бирешмә. Хәзер менә Инсиядән тыңлап алыйк әле. Инсия нәрсә дип әйтә икән безгә, нинди яраткан үзенең, ничек дип әйтим инде, яраткан фаберликтан алган әйбере турында сөйләр икән безгә, нәрсә сөйләр икән, кайсы әйберне күбрәк яратып мактар икән. Хәерле көннәр, кызлар, мин Фаберлик компаниясының лидеры Инсия булам. Һәм сезгә менә бу вербена сериясын тәкъдим итәм. Вербена сериясындагы менә бу умывалка гельне һәрбер үзен яраткан хатын-кыз кулланып карарга тиеш дип саныйм мин. Һәм сезгә аны киңәш итәм. Безнең инде нинди зур-зур максатларыбыз бар, зур-зур планнарыбыз бар. Шулар турында да сезгә булышып китәсе килә. Сезнең белән кызлар, беренчедән без июль аена Алла бирсә, сезнең белән бер зур гына чара планлаштырабыз. Ул чара инде безнең шундый обучающий булачак инде. Өйрәтүләр булачак һәм күп вакытны безнең шул звание ясаучыларны котлау белән үткәрербез. Аларны котларбыз, алар белән аралашырбыз. Бу инде беренче тапкыр наставник белән күрешү кичәсе була дип уйлыйм мин. Чөнки минем монда үземнең командамда яңа звание ясаучылар бар һәм мин аларның белән күрешәсем килә. Менә шундый бер кичә үткәрергә ниятләдек, Алла бирсә килеп чыкса. Барыгызны да көтеп калам. Яңа звание ясаучылар да, кулланучыларым да, барыгыз да килегез. Кичә бездә нинди, ничек дип әйтим инде, планы ниндирәк була соң? Гомумән ничек без аны планлаштырабыз? Безнең инде күрешкәч, иң беренче чиратта без дәрес формасында, дәрес түгел, кыска гына курс өйрәтү булачак. Анда безнең серебряный директор булачак Фаберликның. Ул безгә яңа системаны сөйләячәк. Анда без менә ул үзенең эшләү методы белән гомумән алганда тулысынча безгә аңлатачак, ничек без система, ветка төзү системасы белән эшлибез. Менә барысын да без шунда беләчәкбез сезнең белән. Монда инде серләрне ачып бетермим, серебряный директор бик көчле өйрәтү ясаячак. Шулай ук инде наставникларның чыгышы булачак инде. Олия безнең инде, Олия инде безнең наставник. Командасы зур әйткәнемчә. Шулай ук минем булачак инде чыгышым шул яңа звание дәрәҗәгә җитүчеләрне котлап китәчәк, Алла бирсә. Һәм шулай ук безнең бик күңелле генә бер розыгрыш булачак инде, безнең розыгрыш үткәрәчәкбез. Шунда утырган кешеләр арасында, кичәгә килүчеләр арасында бик күңелле булыр дип уйлыйм. Узган кичәләрдә без рәхәтләнеп утырдык. Кыш көне күрешкән идек, әйткәнем дә бар сезгә. Шулай ук безнең әле көз көне тагын бер зур форум көтелә, анысы инде Мәскәүдә булачак. Без күңелле яшибез, сетевиклар. Теге кеше бит инде әллә нәрсәдә уйлап йөрийме? Аллага шөкер, безнең эко-чиста продукция, хәле сертификаты бар Фаберлик компаниясенең, күп кенә товарлар чит илнеке. Россия компаниясе булса да, товар ассортименты зур. Ярар, без кыскача гына новичоклар, бөтен планлаштыру, аларны гомуми алганда, гомум сүзләр белән әйтеп чыктык. Иң әйтәсе килгән әйберем бу каталогка, кызлар. Без инде үзебезнең званиены тотабыз. Көннәр яңа звание санаган ясыйбыз. Көн саен клиентский чатта эшлибез. Ул эшләребезне беләбез, сетевой эшләребезне беләбез. Көн саен без аларны эшлибез. Һәм менә бу каталогта мин киңәш итәр идем сезгә акционный товарларга басым ясарга, чөнки менә без бүген дә Гөлназ ханым белән сөйләшеп утырдык. Шулай ук күптән түгел генә килде, бик тәҗрибәле сетевик дип әйтәсем килә минем аны.
акционный товарларга кызлар әйдәгез булдырганча обзорлар ясыйк әле. Менә безнең Телеграмда бит группабыз бар. Группада без сезнең белән анда үзебезнең видео обзорларыбызны һәм гомумән алганда шундый отзывларыбызны куябыз. Әмма кешеләр язган отзывлар үзебезгә кешеләр язган, клиентларыбыз язган. Әйдәгез әле активрак булыйк әле. Һәрберебез дә нинди дә булса бер видео төшереп куйык. Сезнең бөтенләй өйдә барада парашют нәрсәме? Бер эксперимент эшләп аласыз монда. Исәбе төшереп куясызмы? Менә инсия генә аңлатып китте бит. Менә шундый үзегезнең яраткан бер әйберегезне генә булса да төшереп куйык әле шул Телеграмдагы безнең группабызга, ярыймы? Менә шундый эшне башкарыйк әле акциялар белән. Шулай клиентский счетларда эшләргә була. Шул акциялы товарларны җибәреләм. Статуслар белән эшлибез, ичендә аларны беләсез, барысында аңладыгыз сез. Безнең эшләү системасы барыгызда бар, план белән эшлибез. Шулай ук минем әз генә аңлатып үтәсем килә. Без сезнең белән июльдә Аллаһ теләсә яңа төрле бер система белән эшли башлыйбыз. Ул беренче системаны инде безгә серебряный директор аңлатып китәчәк. Сез инде якыннан аралашачаксыз директор белән. Инде мин кыскача сезгә менә күрсәтеп китәсем килә сезгә. Мисал өчен, менә бу сездә. Әйдәгез әле без карыйк әле моны. Ничек без ветка ясыйбыз. Һәм ул ветканы без базовый ветка дип йөртәбез. Миңа менә соңгы арада шундый күп сораулар килә. Нәрсә ул базовый ветка? Гомумән алганда спонсорлар булышамы? Өстәге кеше сиңа ветка ясарга булышамы? Ул ничек бара? Веткалар, базовый веткаларны без ничек ясыйбыз? Мисал өчен менә мин килдем дәйме? Мин чакырдым ди Алсуны. Алсуга әйттем ди бер кеше чакыр дип. Алсу тапты ди. Мисал өчен Фәйрүзә дигән кызны. Фәйрүзә. Дип язып куйык әле моны. Мин дә Алсу да, Фәйрүзә дә без шушы ветканы алып барырга сөйләшеп куйдык ди. Сөйләшеп куйганнан соң без үзебезгә бәләкәй генә график төзедек дәйме? Фәйрүзәгә әйттек без бер кеше табырга. Фәйрүзә дә шулай бер кеше тапты. Бусы булсын инде ярар Гөлнур ди. Гөлнурга да шушы әйттек бер кеше табабыз график буенча дим. Хәзер чират буенча мин табам кеше. Мин кеше табам да Гөлнур астына яздырам. Яздырам, чөнки минем инде язылган Гөлнур соңгы кеше икән, Гөлнур астына яздырдым. Яздырганнан соң бу кешегә дә шулай аңлатам. Чираты кем була? Алсу миннән соң. Алсу яздыра. Менә бу яздырган кеше астына. Алсу яздырды. Аннан соң Фәйрүзәнең чираты. Фәйрүзә яздыра. Һәм Гөлнур яздыра. Менә шулай итеп барыбыз да бергә команда белән без ветка алып барабыз. Менә шушы очракта безнең үсешебез бик отышлы булачак. Ничек отышлы булачак? Беренчедән, мисал өчен безнең Гөлнур яра 50 бал ясамасын ди инде. Мисал өчен менә бар Фәйрүзә 50 бал ясады һәм тагын кешеләр куша башлады ди. Фәйрүзәбез безнең чыга ди 3%-ка. 3%-ка чыккач, 3%-ка чыккач Алсу бит инде безнең 6%-ка чыга. Ул да 1-2 кеше яздырган мисал өчен. Моның бит инде баллары күп була, кеше күп яздырган. Бу безнең 6%-ка чыга. 6%-ка чыккач мин бит инде 9%-ка чыга. Мисал өчен әле мисал китерәм. Менә бу очракта нинди файдасы бар моның? Беренчедән, мондый ветка, базовый ветка ясауның файдасы Фәйрүзә дә үсә, Алсу да үсә, мин дә үсәм. Без бер-беребезгә үсәргә булышабыз. Аннан соң теге уйламагыз, теге ни дип инде, сәлу. Буның акчасын була, буның акчасын була. Юк, әгәр дә менә Алсу кеше кушмый икән, 50 бал ясамый икән, Фәйрүзә кеше кушып 50 бал ясый икән, Алсу бер тиен дә алмый монда. Монда теге менә шушы хәләл-хәрам дигән әйберне беләбез бит инде, бер нинди дә акча күчми тик торганнан гына процентлар да бармый, бер нәрсә дә бармый. Фәйрүзә эшли икән, үзенең эшләгән акчасын гына ала. Алсуга килмәгән акчасы. Менә шуны аңлатып китәсем килә инде сезгә. Алсу 50 бал гына эшләсә дә, аның монда кешеләре дә юк икән, эшләми икән, 50 бал белән генә ерак бара алмыйсың. Шулай ук бер нәрсә дә алмый. Әмма звание бара. Менә звание ягыннан, менә мин мисал өчен монда ничә процентка һәр вакыт үсеп барабыз. Һәр астагы кеше шулай күтәрелеп бара. Һәм без билгеле бер график буенча бер новичок шулай итеп яздырып барабыз. Бу инде безнең базовый ветка дип атала. Һәм шушыңа басым ясыйсы килә сезгә, кызлар, бу каталогта әкренләп шушы ветканы карый торабыз, уйлый торабыз, кемнең кешеләре актив, шулардан бер ветка җибәрергә.
Кызлар, шуның белән шул. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Алга таба да эшлибез, көн саен эшлибез, план белән эшлибез. Наставникларны тыңлыйбыз. Күп нәрсә наставникны тыңламаудан да килеп чыга. Күп уңышсызлыклар, шуңа күрә наставникны тыңлап, әйткәннәрен нәрсә эшлисен, планнарыгызны язып эшләгән өч вакытта гына сезнең нәтиҗә булачак. Шуның белән шул. Пока-пока.